Иртән автокаланың кайбер районнарында күкне кап-кара төтен каплады. Авторемонтная урамындагы бер складта ут чыгу турында хәбәр таң атканда 3 сәгать 39 минутта килеп ирешә. Коткаручылар янгынның 1000 квадрат метрда чыкканын әйтә. На место незамедлительно выехали пожарно-спасательные подразделения. Хәбәр килеп ирешү белән фаҗига урынына Ярчаллының янгын сүндерү һәм коткару гарнизоны хезмәткәрләре чыгып китә. Алар анда резин эшләнмәләр һәм пластик януын күргән. Ут якындагы биналарга да күчә. Осложняет высокая пожарная загрузка здания. Площадь пожара составляет 1000 квадратных метров. Янгынны сүндерүдә булган барлык көчләр кулланыла. 100дән артык кеше, 60 махсус техника, куәт җитмәвен аңлагач, хәтта махсус янгын сүндерү поездында алып киләләр. Янгын белән территорияны 3кә бүлеп көрәшәләр. Аның куркынычын 3нче дәрәҗәдә дип бәялиләр. Бу урында Алтын полимер НЧ дип аталган оешма теркәлгән була. Анда пластмасс эшләнмәләр һәм төрү материаллары җитештергәннәр. Бирдә эшләүчеләр сүзенә караганда, оешманың хуҗасын хәзер бар нәрсәсен югалткан дип санарга була. Здесь предприниматель перерабатывает вот эту гранулу нормально вот, и обратно отводят. И на КамАЗе там делают эти. Ну да, на экструдере это обычно же. Да. Янгын белән 6 сәгатькә якын көрәшәләр. Бәхеткә беркем дә зыян күрмәгән. Угрозой для окружающей среды и жителей города нет. Әйләнә-тирә һәм шәһәр халкы өчен бер нинди куркыныч юк. Иртәнге 8гә урамдагы 800 квадрат метр мәйданда ут сүндерелде. Тагын 18 минуттан склад эчендә дә. Янгын вакытында автокалада Роспотребнадзор хезмәткәрләре һәм экологлар эшли. Алар һава сыйфатын тикшерә. Төтен хәтта Тукай районының Сидоровка авылына кадәр барып җиткән. Сотрудниками Министерства экологии совместно с лабораторией осуществлен оперативный выезд. Экология министрлыгы хезмәткәрләре янгын булган урыннан һәм якын тирәдән һава үрнәкләрен алды. Һаваны пычрата торган кайбер матдәләрнең артуы күзәтелә. Бу яну вакытында була торган гадәти хәл. Әмма гомумән алганда һава үрнәкләренең сыйфаты тирә-юньгә куркыныч тудырмый. При усреднении за 20 минут превышение относительно предельно допустимых концентраций не установлено. Янгынны иртәнге унда тулысынча сүндерәләр. Зур складтан бары тик пыскып яткан дивар кисәкләре генә кала. Фаҗига сәбәпләрен хәзер шәһәрнең янгынга каршы күзәтчелек белгечләре ачыклый. Илгиз Шәкүров, Юлия Гоголева, Яңа Гасыр каналы.